Исәмсіз эфирда яңалыклар тапшыруы студияда Роза Хабибуллина алға таба төп темалар турында. Бірінші қардан соң яңгырлар ява башлады. Җәяүлеләр һәм машина йөртүчеләр нинди уңайсызлыклар кичерә? Чаллыда вертолет мәйданы ачылды. Авыр хәлдә булганнарны ашыгыч төстә республика хастаханәләренә озатучы транспорт стоянкасы кая урнашкан, Гүзәл Шикапова белеп кайтты. 47 ел эчендә беренче ремонт. Сугыш ветераннары госпитале поликлиникасында капиталь ремонтның беренче этабы төгәлләнде. Яңгырлар аркасында урамнарда күлдәвекләр барлыкка килә. Мондый хәбәрләр соңгы көннәрдә безнең кайнар элемтә телефоны еш килә. Җәяүлеләр юл аша чыга алмыйбыз ди, машина йөртүчеләр автомобильләре өчен борчыла. Валиескер Камал бульварында салынган яңа асфальт 27-нче комплекска илтүче җирле юлдан биегрәк булып чыкты. Шуңа күрә барлык суларда борылыш янына җыела. Җәяүлеләр пычрактан атлый, автомобиль йөртүчеләр су астында нинди чокырлар барлыгын күрми. Ремонттан соң менә мондай лужа, ремонтка чаклы мондай лужа булмаган иде әле. Үткәлим инде кирәк чакта киләбез, мондай лужаны күргәнем юк әле минем. Но ремонт, конечно, әйбәт ясадылар, но качествосы юк инде. Менә бу нәрсә инде. Володка кирәк хәзер менә чыгарга. Или резиновый сапоги үзем белән йөртергә кирәк. Орловка бистәсендә дә шундый урыннар бар. Нариманов урамыннан беренче автомобиль юлына чыгар өчен зур күлдәвекне узарга кирәк. Сейчас, когда я заезжала, обрызгали полностью меня. То есть я даже практически подъехать не могла. Конечно, мешают. Естественно, монтаж. Все, колеса ломаются. Резина. Коммуналчылар әлеге проблемаларга игътибар итәр дип ышанасы кала. Машина йөртүчеләргә исә юллар кыры булмагач, тәгәрмәчләрнең озаграк туктаганын исәпкә алырга онытмаска кирәк. Гүзәл Шихапова, Елена Камалова, Илдар Шайдуллин, яңалыклар. Алкоголь продукциясын лицензиясы саткан өчен Чаллыда җинаять эше кузгатылган. 25 октябрьдә полиция хезмәткәрләре Яшьлек проспекты буенча урнашкан йортларның берсе янында газель машинасын туктата. Транспортта берничә кеше була, алар 3000 шешәгә якын спиртлы эчемлекне лицензиясыз таратуда гаепләнә. Товарның бәясе 100 000 сумнан да ким түгел. Бу эре күләм дип санала. Моннан тыш шул ук көнне профсоюзный гаражында полиция хезмәткәрләре 3000 литрдан артык алкоголь продукция таба. Бу очракта да продукция лицензиясы булмый. Тикшерү дәвам итә. Чаллыда ашыгыч медицина ярдәме күрсәтү өчен вертолет мәйданы ачылды. Ул куллануга әзер. Бу хакта сәламәтлек саклау идарәсе җитәкчесе Кама балалар медицина үзәгенең юбилеенда хәбәр итте. Хәзер авыл хәлдәгеләрне ашыгыч рәвештә Чаллыдан Казанның дәвалау учрежденияларына озата алачаклар. Авиатранспортның моделе Ми-2 Казанга юл якынча сәгать ярым вакытны тәшкил итә. Мәйдан әзер, әмма буш вертолет әлегә күрше Сарманда тора. Киләчәктә авиатранспорт тәүлек дәвамында Чаллыда булачак. Әлегә мәйданны төзеп бетерергә кирәк, хезмәткәрләр өчен җылы бина төзеләчәк. Вертолет мәйданы биредә, Шулман проспекты һәм Нариманов урамы киселешендә урнашкан. Якын тирәдә торак йортлар юк, кеше дә күп йөрми. Димәк, авиатранспорт утырыр өчен барлык шартлар да тудырылган. Биредән авыр хәлдәге авыруларны республика хастаханәләренә озатачаклар. Мәйдан җайлы урында бу районга Кама балалар медицина үзәгеннән дә, ашыгыч ярдәм хастаханәсеннән дә авыруларны 5-10 минут эчендә китерергә мөмкин. Чаллы хастаханәләрендә югары квалификациялы белгечләр эшли, дәвалау һәм диагностика өчен заманча технологиялар бар. Әмма кайчакта Казандагы хезмәттәшләрнең дә ярдәме кирәк. Показания для транспортировки есть, то есть если пациенты у нас поступают в тяжелом состоянии, которых нужно быстро доставить в ЛКУ республиканского учреждения, для этого, в принципе, необходимость вертолета, она оправдана. На сегодня у нас пока таких транспортировок не было, поэтому я думаю, что в будущем, когда у нас все будет отработано, эта работа начнется. Якын арада мәйданны төзеп бетерәчәкләр. Вертолет белән Чаллыларны гына түгел, якын тирә районнардан да авыруларны Казанга озатачаклар. Гүзәл Шихапова, Ленар Султанов, яңалыклар. Сугыш ветераннары госпитале поликлиникасында капиталь ремонтның беренче этабы төгәлләнде. Ремонт эшләре июнь аенда башланган иде, бу көнгә бинаның яртысыннан артыгы ясалып беткән. Яңартылган поликлиниканы бүген безнең хәбәрчеләр дә карап кайтты. Бу госпиталь поликлиникасының кер урыны иркен якты. Иртәгә стеналарга язулар эләргә тиешләр. Шуннан соң пациентлар элеккечә биредән киреп йөри башлаячак. Бина эчке яктан танымаслык булып үзгәргән. Коридорлар, кабинетлар матур, ишекләрдә өр-яңа язулар. Госпиталь поликлиникасы 1970 елда ук төзелгән һәм аңа бер тапкырда капиталь ремонт ясалмаган булган. Ул Чаллының иң зур дәвалау учрежденияләреннән берсе. 30 меңнән артык кешегә хезмәт күрсәтә. Безнең бинада 40 ел ремонт булмаган. Шуңа күрә бу бик көтелеп алынган ремонт. Безнең пациентлар үзләренә алалар өр-яңа шифахана, өр-яңа бина. Без
шатланып, аларны каршы алырбыз монда. Сугыш ветераннары госпитале поликлиникасында капиталь ремонт республика программасы буенча үткәрелә. Аның бәясе 107 миллион 162 мең сумнан артык. Барлык ремонт эшләрен спецпокрытие фирмасы алып бара. Алар су һәм җылыту, канализация системаларын алыштырганнар, түбән ясаганнар, фундаментны ныгытканнар. Бу көнгә ремонт 60%-ка төгәлләнгән. Пациентлар сөенә, персонал доволен и без шуңа шат. Поликлиника тулысы белән 30 ноябрьгә әзер булырга тиеш. Рим Әхмәтова, Илдар Шайдуллин, яңалыклар. 2018 елда декрет акчасының иң зур күләме 282 мең сум тәшкил итәчәк. Федераль социаль иминiyet фонды матбугат хезмәте белдерүенчә, пособиенең күләме 16 мең сумга арта. 2017 елга иминiyet түләүләрен күчерү өчен база исәпкә алыначак. Әйтик, 140 көнгә йөклелек һәм бала табу өчен пособиенең күләме 282 мең 493 сум тәшкил итәчәк. Узган ел исә йөклелек һәм бала табу өчен социаль пособие күләме 266 мең сум тәшкил иткән иде. Хәзер рекламалы мәгълүмат. Сәүдә кварталы үзенең 10 яшьлек юбилеен билгеләп үтте. 2 ай дәвамында сәүдә үзәгендә сатып алучылар өчен шопингка миллион сум дип исемләнгән акция узды. Толырак безнең сюжетта. Иң беренче сәүдә үзәгенең яңа логотипы күзгә ташлана. Хәзер шопинг үзәгенең исеме сары пакет фонында шәмәхә төстә язылган. Кибетнең яңа слоганы «Синең юнәлеш» дип яңгырый. 2 ай дәвамында сәүдә кварталы шопингка миллион исемле акция уздырды. Катнашу өчен сәүдә үзәгендә 3000 сумнан да ким булмаган суммага товар алырга кирәк иде. Торговый квартал отметил свое десятилетие. В честь юбилея провели стимулирующую акцию, которая стартовала 8 сентября и длилась до 27 октября. В данной акции разыграли более 1500 призов. В данной акции приняли участие более 9000 человек. Бүләкләрнең берсе Полина Гагаринның концертына билетлар. Концертның генераль спонсорда сәүдә кварталы. Россия эстрадасы йолдызы автографлар өләште. Соңрак билет ияләре Батыр күңел ачу үзәгендә Полина Гагаринның концертын карады. Иң популяр җырлар һәм композициялар сәүдә кварталы әзерләгән бүләк соңгысы түгел. Киләчәктә сатып алучыларны тагын сюрпризлар көтә. Бу сезгә җиткерәсе соңгы мәгълүматыбыз иде. Студиядә Роза Хәбибуллина эшләде. Сау булыгыз. На протяжении уже довольно длительного времени ивановский текстиль заслуженно пользуется большой популярностью. Подушки, одеяла, комплекты постельного белья. В Набережных Челнах начала работу выставка ивановского текстиля. Для горожан привезли изделия из натуральных тканей и качественных, экологически безопасных наполнителей. Покрывала из микрофибры самых разных размеров. Одних только подушек 15 видов. Постельное белье из знаменитого шуйского поплина, бязь и сатин-жаккард. Детские постельные комплекты. Выставка ивановского текстиля продолжит свою работу до 11 ноября в выставочном центре «Экспокама», Московский проспект, 140Б. Кировская обувная фабрика предлагает к вашим услугам полную реставрацию и восстановление женской и мужской обуви, замена натяжных стелек, перетягивание колодки, реставрация меха. На все работы фабричная гарантия. Представители фабрики принимают вашу обувь на реставрацию в городе Набережные Челны каждые 2 недели. Ждем вас 1 ноября в шахматно-шашечном клубе. 20 ноября классический русский балет Москвы в Набережных Челнах. «Лебединое озеро» на подмостках Дворца культуры КамАЗ.